Тапшырыбызны дәвам иттерәбез. Республика театрлары бер-бер артлы сезон аша. Демәк, быел 30 еллыгын билгеләп үтәсе Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театр эчендә җиң сызганып эшләр вакытлар җитә. 4 октябрьдә яңа бинада тамашачыларын көтеп калалар. Яңа урында яңа сезон тамашачыларга нинди яңалыклар алып килер? Җитәкчелек матбугат вәкилләре өчен булган очрашуда һәр сорауга да җавап бирергә тырышты. Хәтерегездә булса, Кариевлар бу күркәм бинага апрель азагында күченде. Бүген алар 30-нчы юбилей сезон ачып җибәрергә әзер. 4 октябрь көнне Тантана премиясында иң яхшы балалар спектакле номинациясендә җиңгән Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәтен тагын бер кат карап хозурланырга мөмкин булачак. Әйтүләренә караганда, иҗади планнары зурдан һәм театрның тормышы яңалыкларга бай булырга охшаган. Әле тагын труппага яшь көчләр кушылуында әйтеп китәргә кирәк. Димәк, яңа эшләрдә аларны да бәяләшәкбез. Без хәзер аякта басып тора торган труппа, шуңа күрә без сайлап алырга мөмкинлегебез бар. Андый талантлы кешеләр алар курс эчендә берәү яисә икәү булыр. Менә бу нәүбәттән узган ел театр училищесын тамамлаган шәкертне ул үземнең курстан безнең труппага без куштык. Иң нәрен генә сайлап алганга күрә безнең труппа шулай итеп яңарып тора ел саен. Менә яңа нигезнең яшь хуҗабикәсе театр җәмәгатьчелеге өчен яңа кеше түгел. Гүзәл Сагитова да яңа идеялар белән килгән. Җитмәсәнең Калип проекты да Кариев сәхнәсендә барачак. Труппаның хореографы Нурбәк Батулла чыгарган үзенчәлекле тамашаларның да шушында булачагын әйтсәк, бу йортның ничек гөрләп торасын күз алдына китерү авыр түгел. Әлегә бер генә проблема калып тора. Ул да булса, кеше зал әзерләнеп бетмәү сәбәпле ике сәхнәне бер юлы эшләтеп җибәреп булмый. Кызганычка каршы, әле куркынычсызлык кагыйдәләре буенча да монда күп кеше булырга тиеш түгел диләр. Ягъни менә идәннәр ниндидер бик күп кеше сыйдырырга мөмкинлек юк. Шуңа күрә эксперименталь ниндидер әйберләрне әлбәттә без кече сәхнәдә күрергә теләр идек. Үзебез дә, чөнки зур сәхнә өчен безнең проектлар тәгаенләнмәгән, ул аларга төбәлмәгән. Ләкин әлегә 213 урынлык зур сәхнә белән актерлар белән бүлешергә туры киләчәк инде. Бу бердә спектакльләргә кумаучы итмәячәк театрга, чөнки театрның дүшәмбе, сишәмбе, чәршәмбе көннәре буш. Һәм без менә шушы көннәрне үзебез өчен алырбыз дигән планнар бар. Яңа директордан менә булган репертуарны тамашачыга җиткереп, менә шушы аралашу процессын ныгытуны көтәм мин. Бу чиракта Гүзәл Ремзиловна Сагитова, аның тәҗрибәсе бик зур. Премьерлар саны 5 булачак дип шандырдылар, чөнки грантлар бирелүдә бу мәсьәләгә ачыклык бирә. Хәзер аларга дип сәхнә әсәрләре язучылар бар, драматурглар, актерлар өчен махсус иҗат итә. Менә безнең труппада Татарстанның атказанган артистка Гөлнара Битова бар. Менә аның өчен Зиннур Хөснияровтан мин махсус мелодрама язуын үтендем. Һәм Зиннур Хөснияров бу артистка белән, артистның иҗады белән төрле яктан күзәтте һәм көтелмәгән мелодрама тәкъдим итте. Анда именно шушы Гөлнараның персонажы актрисаның ички кичерешләре белән, аның сәнгать тәҗрибәсе белән шулай итеп тәңгәл киләләр ки, аны башка кеше уйный алмаячак. Гомумән пьеса язып, гомумән ниндидер теге шартлы образны күреп, аннан соң режиссер артистлары белән шулай итеп маташуы, ул бик авыр процесс. Менә бу бик әйбәт дип саныйм мин аны. Теге процесс, иҗади процесс ул бик кирәк. Балалар һәм үсмерләр өчен күрсәтеләчәк спектакльләр инде әзерләнеп ята. Аның беренчесе Зиннур Хөснияр әсәренә нигезләнгән. Ут чәчәге дип исемләнгән әлеге пьесаны куярга театр актеры Илфат Камалиев алынган. Ел дәвамында Ләйлә белән Мәҗнүн, Кәҗүл читек, Асыл кош җыры, Егет сүзе, Чын алга кебек премьерлар тамашачы хөкеменә тапшырылачак. Тиздән театр каршындагы мәйданчык та танымаслык булып үзгәрер. Ял итү, фотога төшү урыннары да булачак. Ниндидер үзгәрешләр кертү бинага ям генә өстәячәк. Скамейкалар булачак, афишалар белән бу әле тыштагы мәйдан. Әлбәттә инде бу планга кертелгән булган. Мин килгәнчә үк әлбәттә бу бина буенча бик күп эшләр эшләнгән. Ләкин ниндидер үзгәрешләр барыбер кертергә кирәк, чөнки һәрбер кешенең үз зауыгы, үз күз аллавы
һәм аның файда ниндидер үзгәрешләр кертелә икән, бу зур финанслар таләп итми. Бу инде бары тик иҗади күзаллау гына таләп итә дияргә кирәк.